Ләлә Сабирова, ышанмыйм мин сиңа. Кичә Айваз белән балыкка барырга сөйләшкән идек. Без аның белән күрше йортларда яшибез. Казанки елгасы бездән ерак түгел. Иртәнге 6-га барып җитәргә килештек. Ә мин йоклап калганмын. Кесе телефоным әллә ничә шылтыраган, ишетмәгәнмен дә. Икенче көнне очрашкач, үпкәләмәкче була. Бөтен планымны җимердең, бармыйм дип алдан ук әйткән булсаң, ди. Харап булган икән. Айвазның борын салдырып йөрү узакка бармай, мин аңа күнеккән инде. Әнә бер көн кичтән тагын кереп җиткән. Авылга, әбиләргә кайтып килмәкче булам. Минем белән барасыңмы? Бергә-бергә күңелрәк булыр ди. Ярар дигән идем диюен. Иртәгесен әни авызымны да ачтырмады. Никтән авыл улы йөрисе юк аяк ите ашап диде. Үземнең дә әллә ни ашкынып тормый идем инде. Икенче ягыма борылдым да яттым. Бер-ике көннән әйләнеп кайткан Айваз. Урамда очрашкач, кырын карап узды, артыгын дәшмәде тагын. Берничә көннән телефоннан шалтыратты. Кытай төрке килгән. Мин 2 билет эләктердем. Барабызмы? Дип сорый. Бармыйммы соң? Былтыр да керә алмадым бит. Ярты сәгатькә алданрак кил дигән иде Айваз. 1 сәгатькә үк алдан барып бастым. Көтәм. Юк бу. Инде ишек төбендәге бар халык бина эченә кереп бетте. Айваз һаман юк. Икенче көнне иртүк атылып кердем өйләренә. Ишетмәгәнен ишетсен әле, юньсез. Алдакчы. Шундый кешегә ышанырга буламы? Ул исә берни булмагандай тик көлеп басып тора. Әле җитмәсә, "Ник, килгән идеңмени син?" дип үчекли. Мин алдан ук ышанмады, вәгъдәңдә торганың юк бит синең. Тоттым да синең урынга билет сорап торучы бер әбине алып кердем, ди. Менә шуннан соң ышан инде син моңа. Мин аны чып-чынлап дуска санап йөрим бит әле.